Талантларга бай гаилә район күләм фестивале зәйнең сәләтле гаиләләрен барлый. Узган атнада Аксар мәдәният йортында 4 авыл талантлары җыелып чыгыш ясадылар. Аксардан Мирзияновлар, Югар Шипкәдән Шаймурзиннар, Имәнлебаш авылыннан Вәлиевлар, Иске Тәкмәктән Ермалаевлар үзләренең сәләтле һәм һәр яктан оста булуларын күрсәттеләр. Bu festival инде бик кызыклы, чөнки монда без талантларны барлау өстендә эшләп, менә шушы гаиләләрне барлау өстендә һәр авылдашын сәхнәдә күрү һәр кемгә якын, рәхәт һәм инде бу фестиваль дәвамлы булыр дип ышанасы килә. Бәйге тәртибе буенча сәхнәдә алар үз гаиләләре белән таныштырып, иҗади номер белән чыгыш ясарга тиешләр. Жюри алдында шушы гаиләдә генә буыннан буынга сакланып килгән гореф-гадәт истәлек белән дә уртаклашалар. Гаиләдә генә яратып пешерелә торган милли ризыкларда әзерләп алып килгәннәр. Һәр гаиләнең дә фестивальгә иҗади якын килеп, зур тырышлык белән әзерләнүе күзгә чагыла. Бүген ярышлардан безнең иң төп максат катнашу. Катнашу ул призлар урын алу гына түгел. Катнашу үзебезнең талантларны күрсәтү. Әлеге фестивальдә һәр җирлекнең мәдәният йортлары катнашып үз талантларын жюрига тәкъдим итәчәкләр. Гаилә кыйммәтләренә багышланган фестивальгә нәтиҗә ясалып, җиңүчеләр билгеләнәчәк. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.